Сәлем, нәни дусларым. Кәйфләрегез ничек? Менеке шәп. Чөнки мин пластилин дөньясына сәяхәт итәргә җыенам. Сезне дә үзем белән чакырам. Башта әзерләнәбез. Ак кагаз битенә зур кисәк кара, кечкенә генә шарчык ал төсле, бераз гына көрән һәм кызгылт сары төсле пластилиннар куябыз. Шулай ук ак һәм кара, яшел төсле пластилин да кирәк булачак. Ура! Бигрәк матур төсләр. Ә сиңа кайсы төс күбрәк ошый? Миңа да безгә әле агач таякчык һәм стек, ягъни пластилинны küсү өчен кулланыла торган махсус җайланма да кирәк булачак. Барсын да әзерләдегезме? Алайса башлыйбыз. Син нәрсә ясаячагыбызны аңладыңмы инде? Дөрес, без бүген кара үгез ясаячакбыз. Эшебезне кара пластилиннан башлыйбыз. Аннан менә шушлай зур булмаган кисәкләр аерып алабыз да, кулларыбызда әвәлибез дә төрле зурлыктагы шарчыклар ясыйбыз. Минем арттан кабатла. Һәр кисәк аннан алдагы кисәктән олырак булырга тиеш. Кызыклы шулай бит. Безнең үгезебез бүген кунакка барачак. Шуңа күрә ул матур итеп киенгән булырга тиеш. Бу үгез кая барыр икән соң? Нәкъ шулай, ул авылга, әбигә кунакка кайтачак. Ә син кунакка йөрергә яратасыңмы? Әлбәттә, без дә яратабыз. Алга таба нишлибез? Хәзер бармакларыбыз белән үгезнең озынча гәүдәсен ясыйбыз. Ул тавык йомыркасына охшаган, бер башын киңрәк, икенче башы очлырак булырга тиеш. Синең үгезләрне җәйге болында яки абзарда бик күп тапкыр күргәнең бардыр. Шулай бит? Ул бик зур хайван. Аның авырлыгы 750 килограммга кадәр җитәргә мөмкин. Охо! Үгезебезнең гәүдәсе әзер. Менә шулай тигезләп куябыз. Менә шулай. Бик матур килеп чыга. Хәзер уртача зурлыктагы шарчыклардан үгезнең тәпиләрен ясыйбыз. Гадәти тормышта үгез 4 тәпиенә дә басып йөри. Ә бу гади үгез булмаячак, дуслар, чөнки ул арткы тәпиләренә генә басып йөриячәк. Игътибарлы булыгыз. Тәпи иштарында тояклар да булырга тиеш. Без аларны бераз гына соңрак ясарбыз. Хәзер алгы тәпиләрен ясыйбыз. Моның өчен безгә иң зур кара пластилин шарчыклары кирәк булачак. Үгезебезнең кунакка барасын онытмадыңмы? Шуңа күрә аның кәефе дә яхшы һәм алгы тәпиләре төрле якка карап тора. Менә шушылай итеп берсен, аннары икенчесен ябыштырабыз. Тагын бер кисәк пластилиннан аның койрыгын ясарбыз. Менә шулай. Безнең алгы тәпиләр әзер. Хәзер инде чират койрыкка да җитте. Койрыгы ярдәмендә үгезләр төрле бөҗәкләрдән саклана һәм кәефләренең яхшы икәнен дә күрсәтә алалар икән. Менә койрык та әзер. Ой, нәрсәдер җитми кебек. Әлбәттә, тизрәк кечкенә генә кара пластилин кисәкләрен алыгыз да, алардан үгезнең колакларын ясагыз. Шул колаклар ярдәмендә ул чебеннәрне куа һәм көтүченең тавышын ишетә алачак. Менә безнең колакларыбыз әзер. Хәзер пластилиннан шарчыклар ясыйбыз да, аларны бармаклар белән ике яктан кысабыз. Нәтиҗәдә тояклар килеп чыга. Калган пластилиннан койрыкның чугын ясыйк. Менә шулай. Менә бер тояк. Икенче тояк. Бик матур тояклар килеп чыкты, шулай бит, дусларым. Хәзер инде алгы тәпиләргә дә куябыз. Менә беренчесе. Һәм икенчесе. Нәтиҗәдә тоякларыбыз бик матур килеп чыкты. Инде чират койрыкта. Койрыкның чугы менә булды. Аннары кызгылт сары пластилинны алабыз. Бигрәк йомшак. Әгәр синең пластилиның катырак булса, борчылма. Аны кулларың алып, яхшылап әвәлә, һәм ул бик тиз йомшарачак. Бу кызгылт сары пластилиннан без менә дигән кишер ясыйбыз. Ә чынлыкта, дуслар, бу аның мөгезләре булачак. Бигрәк зур, шулай бит. Ә үгез мөгезенең авырлыгы 50 килограммга җитә ала икән. Бу авырлык Гиннес рекордлар китабына кертелгән икән. Менә безнең мөгезләр әзер. Алар үгезебезгә бик охшаган бугай. Ә мондый көчле зур хайванга ал төсле пластилин нәрсәгә кирәк икән? Хәзер беләчәкбез. Бармакларыбыз белән уртача зурлыктагы бер шарчык һәм тагын ике кечкенәрәк шарчык һәм бер озынча буйчык ясыйбыз. Калган пластилиннан үгезнең киң борнын ясыйк.
яхшылап әвәләдә, менә шушындай ярым түгәрәк яса. Бик яхшы килеп чыга. Аннары аны үгезнең башына ябыштырабыз. Менә бу кисәктән дустыбызга иң тәмле сусыл үләнне эләктереп алырга ярдәм иткән телен, икенче кечкенә шаршыктан борын тишекләрен ясыйбыз. Килеп чыгамы, дуслар? Безнең бит әле зур алтыслы шаршыгыбыз калды. Әйдәгез аннан яссы түгәрәк ясап, үгезгә ябыштырабыз. Нәтиҗәдә аның корсагы барлыкка киләчәк. Күрәбез, әбисе аныгын бик күп тәм-томнар белән сыйлаган. Шулаймы, дуслар? Менә, бик яхшы, бик мөһим деталь калды. Ак пластилин шаршыгын икегә бүлдә, үгезебезнең күзләре барлыкка киләчәк. Тагын нәрсә җитми, дуслар? Әйтегез әле. Дөрес, безнең күз каралары җитми. Моның өчен кара пластилиннан ике кечкенә генә шаршык яса. Менә шулай. Әвәлибез. Кашлары өчен ике кечкенә генә буйчык кирәк булачак. Менә беренче каш. Икенче каш. Әбигә кунакка түбәтәйсез кайтырга ярамый, шулай бит. Аны менә шушындый матур яшел пластилиннан ясыйк әле, дуслар. Әйбәтләп әвәлибез дә, башта түгәрәк форма ясыйбыз. Аннары ике яктан бармакларыбыз белән кысабыз. Түбәтәй әзер. Менә хәзер агач таякчык белән күз урыннарына тишек яса да, шунда кара пластилин кисәкләрен ябыштыр. Менә шулай. Инде хәзер безнең үгезебезгә соңгы детальләр өстисебез калды. Стек белән үгезнең мөгезләренә, тиресенә һәм койрык чугына сызыклар ясыйбыз. Менә шулай. Булды. Үгез кунакка барырга әзер. Кызлар, малайлар, сез шундый афәриннәр. Шаян пластилин тапшыруның чираттагы чыгарылышында без сезнең белән тагын күрешербез. Ә мин әлегә сезнең белән саубуллашам. Хуш-хуш, дуслар.